Мин үзебезнең тамырларыбызны өйрәнергә тотындым. Бу тамырлар дүрт китап хәзер. Әмма монда кемдер әйткәнчә, я булмаса минем дустым Ркаил Зөбәйдулла әйткәнчә, бу фән техник өлкәдәге премия, дәүләт премиясе алсын иде дип, анда минем бер төрле ачыш та юк дәүләт премиясе ала торган. Бу фәкать тарихи чыганаклардан эзләп, булганны туплап һәм билгеле инде бераз үземнең фикерне кыстырып язылган, бик аз укыла торган китаплар. Менә аның беренчесе инде От Аттилы до президента дип атала. Ул От Аттилы до президента. Һәм аннары нәрсәгә рус телендә дигәндә, минем белдерәсем килде, безнең нинди икәнне, татарларның килеп чыгышын, нинди көнкүрешен һәм, значит, бүгенге көндә кемнәр икәнен белдерәсем килде рус телендә. Бөтен русча укый белгән кешеләр укысыннар дип. Безнең каян килеп чыккан тамырларыбыз дигәннән, Кытай стенасыннан безнең борынгы бабаларыбыз Биләр шәһәренә, ул башта инде шәһәр булмагандыр, 158 елда килгәннәр. Менә безнең тарихыбыз менә шушы 158 елдан башланып китә һәм язылган дип әйтик. Безнең бүгенге Волгабыз татарча Әтил дип атала, русча Итил диләр. Ә хәрефе булмаганга менә Атилның исеме шушы значит Волгадан шушыннан киткән. Ул монда туган. Килеп чыкты шундый бер четерекле мәсьәлә. Мине татар диделәр. Каядыр губернатор итеп куярга бу. Инде сезгә барысын да әйтеп бетермим. Ай ярым йөрдем Мәскәү Кремленә, Норлаттан. И шуннан, юк, син татар ярамыйсың, диделәр. Рус кирәк, диделәр. Путин әйткән, Татарстаннан бир безгә бер кадр дип Шәймиев. Рәхмәт, Минтимер Шәймиев минем кандидатурада туктаган. И аннан Минтимер Шәймиевтән сорамыйча гына урысны куйдылар анда. Һәм бик тиз генә өйрәнеп тә кайттылар. Кайбер кешеләрне озакка калдырып. Ул Амур өлкәсендә. Рус кирәк дигән. Шуннан мин нишләп безнең значит татарларыбыз тарихта шушындый икән дип, инде ул чыганаклар башкалар бар иде. Яздым, значит, өченче китабымны. Бусы Великие татары, строители, защитники государства Российского. Хазар каганаты турында эзләнә башлагач, монда төрле фикерләр бар. Ул турыда Гумилев фикере дә бар, башкалар фикере дә бар. Әмма, значит, вот, миңа иң ошаганы бар Татьяна Грачева дигән язучы да, политик та, шундый, значит, вот, кешенең Невидимый Хазарий дигән китабы. Ул анда ачык итеп яза. Бүген дөньяны тота торган бөтен еврейләр, болар ди, тамырлары буенча татарлар ди, яһүд динен генә алганнар ди. Менә безнең бүген дөньяны тота торган татарлар, әйтик, еврей, яһүд дине белән Ротшильд дибез. Болар, значит, Англиядә, Рокфеллер, Америкада, Барак Обаманың әнисе ак тәнле Америкада, Саркози Франциядә. Болар безнең барысы да кан кардәшләребез һәм боларның тамырлары Урта һәм Түбән Волгадан дип язылган. Тикшергән ДНКсын татарлар белән еврейләрнең ДНКлары тәңгәл килә. Һәм безнең үзебезнең ученыйлар, гыйльмиләр тикшергәннәр. Аның берсе хатын Рузназарова, икенчесе, значит, Алхутов, белмим инде нинди милләттер. Асланашвили дигәне грузин була инде. Боларның, значит, тикшергән ДНК буенча болар да әйтәләр, значит, монда один к одному, значит, ДНК соответствует дип. Һәм безнең үзебезнең Татарстан территориясендә бар гомер буе, значит, татар, татар дип йөргән гыйльми кешеләр, боларның гаплогруппаларын Америкага да җибәреп тикшергәннәр ие, бу саф еврей кеше булып чыкты. Менә шуңа күрә, значит, монда кызык-кызык әйберләр бар. Менә монысы инде аның бу китапта. Аннары һәм әйе, бүгенге көндә дөньядагы еврейләрнең 90 проценты безнең хазарлар, 2 проценты семитлар, бу Гарәбстандагы, значит, вот еврейләр, Израильдәге еврейләр. Һәм 8 проценты сефардлар, болар кара еврейләр, негр еврейләр. 48 нче елда оешкан Израиль дәүләте оешканнан бирле Израильнең премьер-министры да, президенты да бер вакытта да анда туган семит булмаган, бездә туган хазарлар. Элеккесе дә, бүгенгесе дә.